Fazulin Adonis Musagit уулы 1946 жылны Башкортстан Республикасы Туймаз районы Токтагул ауылында туганмын һәм бүгенге көндә шунда яшәүемне дәвам итәм. Без орта мәктәптә укыганда татар телендә укып белем алдык һәм шуңа күрә Тукай, татар язучылары, шулай ук башкорт язучылары безнең күңелебездә бик якын кешеләр алар. Менә Тукайның инде туган көннәре якынлашу уңаеннан шуны әйтеп үтәсе килә. Тукай безнең өчен бик тә күркәм, бик тә горурлык булып тора. Чөнки 1983 елда туган безнең авылдашыбыз Хисматуллин Гали Хусейн улы үзенең язмыш юллары белән яшьтән Тукай шикелле 5 яшендә ул атасы әнисеннән ятим кала һәм укуын дәвам итеп Уральский Уральский каласындагы мәдрәсәдә Тукай белән бер вакытта аңа укырга насыйп була. Тукай белән бик якын дуслар булалар. Алар Тукайның шигырьләрен бергә тикшереп, бергә шулай якты дөнья күрсәтергә тырышып йөргән кешеләр. Һәм киләчәктә инде аның шулай бергә анда алган белемнәре тормыш юлында шундый зур байлык тәҗрибә бирә һәм ул Туймазы районының Туймазы эшчеләр поселогында 1937 елда поселок советы председателе булып сайлана. Ул 1953 елга тиклем 70 яшенә тиклем бу эшен дәвам итә. 16 ел дәврендә бик эштә актив була. 2 тапкыр ул почет белгесе орденнары белән бүләкләнүгә лаек булып 101 яшькә тиклем яшәп 1984 елда безнең арабыздан китеп барды һәм ул Туймазы мөселман зиратында җирләнелгән. Ул безнең менә шундый якташыбызның Тукай белән якын аралашуы Тукайда һәм Гали Хусейн улы Хисматуллин да алар безнең өчен зур горурлык булып торалар һәм аларның Бuna biz onlara bağışlап үткәргән чараларыбыз рух шәрифләренә барып җитеп, рух шәрифләрен шатландырып, безгә шундый дуалар булып ирешсен иде дигән изге теләкләр белән мин моны тәфтиләү дигән җырын башкарырга исәпләп торам. Абдулла Тукай сүзләре, халык көе.
baba